Transport hem yol hujalığı kollegiyasının Qozan Expo'da uzun işraklığına tügel, çünkü mine kurganıgız şamında mengnen artık kişi jilgan. Olar arasında hizmetkarlar, jitekşiler hem galimler var. Kollegi oldundan barlık kilgen kunaklar mine şu kurgazme bilen tanışa. Elige stand misal işin M12 trasısına bağışlanğan. Olar iş barışın tağında dikkat bilen onlau hem tanışu işin mine şundağı barlık kursatkişlerden xeberdar bulalar. Hem Tatarstan Respublikasında mündi proyektler M12 trassası maşine yürütüşçüler için gine tügel il iqtisadı için de bik ähemiyetli proyekti Rossiya Hükümet Reisi Orınbasarı Murat Hüsnullin. Ul bugün yılışka kadar tüzüşke de barıp koytkan. Yol tiz yerişte bulgan kibak eş planından olda bara. Bıyıl M12 trassının Tatarstan oşa uzuşçı iki uçastığı kullanışka tapşırılacak. Rossiya vicepremieri Tatarstan yolçıları hizmetin bütün ilge ölge itip kuydu. Вообще хочу отметить, что вот в Республике Татарстан самый системный подход по организации дорожного строительства. Татарстан yol tüzülüşü boyunca ilk ülemindeki barlıq proyektlarını yerine jitkirip başqarışı tübək. Şuşu ınay kursatkışlardan çıxıp başqa tübəklər bilən təcrübe ortaqlaşu işin Respublikada kinyeşmən uzdırıqa təqdim etəm. Rüstem Nurgaliyevich bu məsələdə yerdəm etsəgiz idi. Это будет полезно для всех. Опыт Татарстана. 2023-ci bulaşaq işlər turunda şıxış yasarğa rüxsat etiqiz. Министр Фарид Ханифов yol tüzülüşünde ilk ülen proyektlarının yerdeme zor dey. Qozandan M7 trasasına şıqışı Vaznesenye traktı tüzüle. Gorki şastın sökləndirəler, onun dublörü da bulaşıq. Yar şallı bilen Tübenkam yarına Şulman aşa yana köpür salına. İdil yılğası aşa M12 trasası için köpür 2 yarını tutaştıraşıq. Tatarstanda birinci tülevli trasını Alekseyevsk Elmet uçastığında şəlli bağlı yolun tüzüler. Timir yollarını kamilleştirir de tüp buruşlarının birisi. Для обеспечения транспортной доступности жителей новых жилых комплексов. Qozan şehrində yeni yurtlar tüzülüb tura, ondan xalqını taşu üçün zamanca demir yolğa üstünlük veriləcək. Layış rayonundakı Kınyaq Park Traq kompleksində demir yol platforması yasaldı. 2023-cü ilə qoyulğan məqsəd şəhər yanındakı platformaları yenartu, tüzükləndirü, şul hesabdan yaşıl üzəndə də. Uzğan il Qozan aeroportuna kilə turğan yolunu kengəltdilər. Boşqalanın hava alanından 4 milyondan artıq kişi faydalanğan. Aeroportunun 2050-ci ilə qədər bolğan üsüş planı rastlandı. Onun негизинде яңа терминал һәм башка құрылмалар төзәчәк. Моннан тыш Бигиш аэропортында киңрәк файдалану бурычы куелды. Коллегиядә тәкъдимнәр белән дә чыгыш ясадылар. Түбәнкама районы җитәкчесе Рамил Муллин химиклар шәһәрендә транспорт челтәрен үстерү планы турында сөйләй. Шәһәр читеннән М5 трассасының әйләнеш юлы төзелә. Бу икътисадка уңай йогынты ясаячак ди ул. Федераль трассаларга без ирак тора идек. Шу сәбәпле инде бер төрле комачаулык бар иде үсеш мәсьәләсендә. Шуңа күрә Алланы рәхмәт әйтик, менә бу яңа төзелә торган М5 юлы Волга дип әйтәбез инде без аны шушы Нижнекамскан ярчалы аркылы үтеп Федераль трассага керә торган юл, әлбәттә безнең өчен бик зур куаныч. Менә без инде аны бик көтеп алабыз, чөнки безнең өчен инде ул бер яктан халык өчен бик уңайлы була. Мәсәлән, әйтик, Казан трассасына барсак та безгә 2 сәгатьтә барып җитә торган була ул. Шулай ук бу бик үсешкә, теге җирлекнең шушы икътисадның үсешенә бик зур йогынты ясар дип уйлап торабыз. Рамил Муллин үз чыгышында йортлар яндагы парковка өчен зуррак урыннар калдырырга тәкъдим итә. Марат Хуснуллин башкача фикерләргә кушты. Юллардагы бөкеләрне хәл итү өчен җәмәгать транспорт системасын камилләштерергә кирәк ди ул. И мы не справляемся с машинами и не справимся никогда. Только общественный транспорт. В первую очередь, вот ключевое решение для Казани это развитие железнодорожного полукольца или кольца. Значит, мы метро тоже никогда не справимся. Юлларда именлекне тәэмин итүдә шарт. Мәскәү институты белгечләре акыллы светофорлар куярга тәкъдим итә. Менә светофор безнең кызыл төс белән яна. Әгәр дә кеше якынрак килә башласа, ул безнең яшел төскә әйләнә һәм ул безнең һәр бер йөзләрне уже күреп язып бара. Күпме кеше килде мәсәлән? Дороги являются основой. Юллар хамандагы иминлек транспорт хәрәкәте системасының нигезен тәшкил итә. Бу тармак төзелешендә төбәкләр һәм федераль үзәк кулга кул тотынышып эшләгәндә генә көтелгән нәтиҗәгә ирешеп булачак. Татарстан белән һәр чак аңлашып хезмәттәшлек итәбез. Рөстәм Миңханов юлчыларга яңа максатлар куйды. Ул федераль трассалардан тыш төбәк дәрәҗәсендәге юлларның да сыйфатын яхшыртырга кушты. Аларда да иминлек таләпләре үтәләргә тиеш. Халык өчен су транспортын файдалану мөмкинлегендә арттыру зарур. Республиканың табигате матур сулыклары күп ди президент. Гомумән юлларны Рөстәм Миңханов кан әйләнеш Все это вот кровеносные сосуды, это вот развитие экономики нашей республики. Вот Казанская агломерация, Щелнинская, Камская агломерация, Альметьевские, все они будут совмещены. И плюс вот этот М5, М7, это коридор Европа-Китай. Это все очень серьезно, и мы благодарим руководство страны, Марат Шакирджановича,
что такие проекты реализуются в республике. Юмухак Ясаф юлчылар хизмәтенә уңай бәя бирелде. Хәзер иң мөһиме бернигә дә карамастан эш тизлеген һәм сыйфатны киметмәскә, дөрес тойлаган юлдан тайпылмаска кирәк. Илдар Сафиуллин, Гадел Миңдубаев, Яңа Гасыр каналы.